Assalamu alaikum muhtaram millettaşlarımız. Tatarlar tırmışında bulgan yanılıklar hem vakiyalar bilen tanıştıruğumuzunu devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarısız bugünkü çıkarılışta. Din galimi Nurgali Hasan'ın tuğuna 170 yıl. Şul tınışlıkını saklaudan da peripis, halk sanalılarda tığı tınışkına ütkerüden. Şunda bir köp devlet içinde, cemgayet içinde, Tatar millet içinde faydalı işler bilen meşgul bula ol. Свердловск ilkesi Şakur avulu tırmışı. Şükürlükte kışlığı neyi bulgan mıntı tamırı. Şunalar yoğalıp kalmağın indi avulunu üstergenler zor etip. Bıgırslan'dan ıstak kullu Muhammed Şin. Klon вообще ул полироваться да шул хәл мотор итеп. Ну клонны кешеләр ценитми теге. Урамда ул шәрәт ис. Мебель ясага шул нык тора. Әкият Куршак театры Мәскәүдә. Татар халкы ничек киенгән, ул инде шул вакыттагы уен кораллары белән, шул вакыттагы культураны без инде Мәскәү тамашачысына бүген тәкъдим итәбез. Урта Идел буенда танылган дин белгече Галим Ишан Ахун Имам Хатип Нургали Хәсәннең тууына быел 170 ел. Күптән түгел аның турында тарих фәннәре кандидаты Рәшит Амишев саллыгына басма чыгарды. Ул рус һәм татар телендә нәшер ителгән. Шәҗәрәсенә килгәндә Нургали Хәсән Идегәй нәселе дәвамчыларының берсе, ә Идегәйнең нәсел тамырлары пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең иң яраткан сахабасы Халиф Әбу Бәкергә килеп тоташа. Ә Шәһәтдин Мәрҗани белән Нургали Хәсән башайларда булганнар. Бу һәм башка кызыклы фактлар Нургали Хәсәннең татар халкының дини тормышында уйнаган мөһим роле хакында киләсе видео язмада. Танылган якташы үз заманында Буа төбәгендә татарларны берләштереп, аларга дини гылым биргән Нургали Хәсәнов турында китапны тарихчы Рәшит Амишев студент чагында укый яза башлый. Аллаһ рәхмәте белән миңа Буа шәһәрендә яшәргә насыйп булды. Бала чагым шунда үтте, яшь үсмер чакта. Шунда дәүләтемнән иште беләйдем инде Буа мәдрәсәсендә революция кадәр шундый зур галимнәр эшләгән, күп алар күркәм шәхесләр әзерләп чыгарганнарын. И бу мәдрәсәсе дә ничектер мин язмышка да әзгенә бәйле булды. Мин анда кичкенә чактан йөрдем укырга. Дәвәт ием шул мәдрәсәне теге халыкка кайтарып ашуда теге күп өлешен шул сәбәпче булды инде. Шуңа да инде бала чакта теге мәктәптә укыганда шулай насыйп булды. Тарих укытучыбыз бик әйбәт кеше, шушы тарих юнәлешенә кереп киттем. Аннан соң педуниверситетның тарих факультетын тәмамладым. Бу мәдрәсәсен тәмамлагач. Күп кенә архивларда утырып шул темага кагылышлы тарихны белгән кешеләрдән чыганаклар җыя. Диплом эшенең темасы да шул була. Аннан соң китап итеп тә бастыра. Шуннан соң аспирантурага керә, кандидатлык диссертациясын яклый. Шунда диссертацияга материаллар туплаганда, һәм инде электән шул җыелган материалларым булганга Нургали Хәсәнгә багышланган, шуларны барын бергә туплап, шундый бер калын гына саллыгына китап чыгарырга насыйп булды, Аллаһка шөкер. Китап чыннан да бик саллы. Чөнки Нургали Хәсән үзе дә Россия империясында, Урта Азия һәм Төркиядә бик дәрәҗәле кеше була. Буа иязендә яшәүче бер төркем байлар аны укып һәм эшләп торган Бухара шәһәреннән Буа җирлекләренә кире кайтарталар. Аны эш, йорт җир, хезмәт хакы белән тәэмин итәләр. Аның инде әгәр санап китсәк, теге эш шундый аерылып торган ягы бар. Беренчедән ул бик күп шундый шәкертләр, остазлар, галимнәр әзерләп чыгарган. Алар арасында инде иң танылган шундый 15ләп татарның күренекле җәмәгать, фән, эшлекләр язучылары бар. Ике дәүләт думы депутаты Хади Атласый һәм Зариф Абдулла Нәҗмитдинов. Менә шундый Омар Тулымбай, Зариф Башири, Шакир Мөхәммәдов, Ярула Вәлиев кебек шундый күркәм зыялы теге татарыбызның язучыларын әзерләп чыгарган шундый бер улпат шәхес. Икенчедән инде ул бик күп җәмәгать эше белән шөгыльләнгән. Ул шушы теге ишанда булгач, рухи остазда булгач, аның теге тәэсире бик нык таралган булган. Һәм исламны таратуда шул җирлектә җирлек чукынган татарларның теге исламга керүенә, чуашлар арасында исламның таралуына, шулай ук шы тау ягында тынычлыкның саклауына да бит революция чыры теге булганлык чырлары була. Шул тынычлыкны саклаудан да перепис халык саналуларда теге тыныч кына үткәрүдән шундый бик күп дәүләт эчендә и җәмгыять эчендә татар милләт эчендә файдалы эшләр белән мәшгуль була ул.
Нурғали Хасанов тұрмышының көп үлішін әлбәттен дини ғилім беруге бағышлай. Түрлі газет журналларда мәқалалар, дини һәм ғилми китаплар бастыра. Біз анық шул 9 қызметін таптық енді китапханалардан іздеп, әлі оның сақланып қылған бір үліш китапханасы бұлада табылды. Шуннан қорап, шул қызметлер, олар түрлісі тігі ғарап тілі, логика, суфишілік темаларына қалышлы шындай әсерлер. Аның шушы оңышлы қызметі дәулет тарафынан да бек юғары бәйленіп, Николай II-ден алтын хан күміш медальдар беріле зау серде деген. Мұнан тыш ол бұла әлі тағын Хажда 1906 жылына ол Стамбулда Абдулхамид II есімілі Султан білен ұшыраша. Бұл бек күшінде көркем түркілер ішіне бек танылған шақыс енді ол. Аналардың бек күшінде яқын мінәсәбәт орнашып, Султананы бекін ярата қам. Аңа ең зұр дәрежедегі Османия бірінші ордені бере. Ол қазіргі күнде шағаштырғанда Түрік Республикасын герои деген орден бере. Мұсылман дүниясында ол заманда ең зұр дәреже болайынды. Өз хисабына хожға дәулет елшілігі білен жібәрі. Нурғали Ахунның шәжәресі де бізді шоққаттырды. Ол танылған елбашшы едігәйінің нәсіл дәуамшысына тұташып, оннан да тирәнірек кетіп, Мұхаммәд саллаллаһу ғәләйһи вә сәлләмнең сәхәбәсе, кияуы һәм халиф Әбу Бәкергә килеп тоташа. Нурғали Хәсәннең үзенең дә нәсіл дәвамчылары бүген дөнья буйлап себелеп яши. Дөрес әйткәндә, совет чорында ул куылган нәсел инде аларны буадан куалар, йортларын алалар, эш бирмиләр, шулай тирәп алар, төрлесе тирәп катарылып үтә инде. Күбрәк алар менә шулда яши инде. Кызганычка каршы алар арасында Нурғали Хәсәннең эшен дәвам итүчеләр әлегә юк. Ләкин өмітні үзмейбіз, дей Рәшид әфенді. Китабын язғанда да ол шулай ұқ Нурғали Ишанның шырдашлары оның хақында язған істәліклерін дә кірткен. Қадими қарашлы болса да, жедетшілер кірткен яңалықларына да қабыл ете білген. Алтын ұрталықны сақлап тұрған зұр ғилім ғам ақыл есі болған ол. Хам аның кібік шәхісләр тотар халқында бі хисап. Аларына енді халыққа көрсетсек, ешлерге бігірек те, шындай бір өрнек болырдай шәхісләр күз алында болса, яхшы мисалларда үсірейді яшләребіз тағында амтылыр ие зұррақ файдалар болырға жамғаят үшін, біздер үшін. Хәм татар халқын дүнияға зур, хәм бай тарихлы, ғилімлі милләт итеп танытыр үшін. Зөхрә Фатыхова, Татарлар, Қазан. Урал таулары арасында Шәкүр ауылы халқы күнделік шатлықлары һәм мәшәкәтләре белән яши. Милләттәшләребез ғырыф-ғәдәтләребезне, туған тілін югалтмау, киләчәктә халыкның үзенчәлеген саклап калуын яхшы аңлыйлар. Свердловск өлкәсе Түбән-Серга районы Шәкүр ауылы хакында безнең Урал төбәгендәге хәбәрчеләребез язмасында. Шәкүр Свердловск өлкәсе Түбән-Серга районының иң борынгы татар авылларының берсе. Шәкүр исеме шөкер сүзеннән барлыкка килгән, канагатьлек, ризалык белдерүен аңлата. Шәкүр бабай бирегә күченүчеләрнең 4-нче буын вәкиле булган. Кайбер мәгълүматлар буенча салага 1535 елда нигез салына. Сакланып калган иң борынгы бина 1887 елга карый. Әлеге йорт авылының иң эре җир биләүчеләре Хәмзиннар гаиләсенеке. Шәкүр авылындагы мөритүчеләр арасында Хәмзиннарга туган тиешләр шактый. Шуңа күрә бу бинаны төзекләндергә теләүчеләр күп. Аларга авыл тарихын өйрәнүчеләр дә ярдәм итә. Шәкүрнеке көчле ни булган монда тамыры. Шуңа алар югалып калмаган инде. Ауылны үстергәннәр зур итеп. Яшьләр күп булган семьяда балалар күп булган инде 9-ар бала, 12-шәр бала. Ат шундый вакытлыкта инде безнең авыл сахарына сәтеп калган, югалмаган. Шәкүр авылы клубы 1957 елда төзелеп, инде 65 ел халыкка хезмәттә тора. Хәзерге көндә бу тантаналы датаны уздыруга әзерләнү эшләре бара. Төзекләндерелгән яңа сәхнәдә яш артистлар чыгыш ясый. Инде берничә елдан бу балалар Шишмә этнографик фольклор ансамбленә алмашка киләчәк. Бу безнең мәдәният йортыбыз, авылыбызның йөрәге итеп әйтергә дә була инде, да? А потому что авылыбызда предприятиеларыбыз битте. Шушы мәдәният йорты белән без клубыбыз белән яшибез. Монда безнең кемне коллективыбызда, Шишмә коллективында 26 кеше участвовать итеп, участвовать кенәр генә балаларыбыз, безнең 29 бала йөри. Шулай итеп, менә без авылыбызга концертлар булган сакларда да безнең клубларыбыз бис тула. Халыкларыбыз безнеке кул эшләргә киләбез, кул эшләр үткәрәбез, шулай мастер-класслар үткәрәбез, кибәнгән чортында. Менә шушылар белән без яшибез инде.
Шәкүр ауылы клубының музейін тантаналы рәвештә агымдагы ел ахырында ачарган ниятлиләр. Бирдә күп кенә уникаль экспонатлар һәм тарихи ядкәрләр урын алган. Бу хакта тулырак алдагы сюжетларыбыз да сөйләрбез. Ә хәзер Шәкүр ауылы буйлап сәяхәтебезне дәвам итик. Беренче башлангыч мәктәп салада 1929 елда ачыла. 1933 елда аны 7 еллыкка үзгәртеп, крестьян яшьләре мәктәбе дип йөртә башлар. Күп еллар монда Шәкүр авылы балаларыннан тыш якын тирәдәге авыллардан да укучылар укыган. 400 укучыга төзелгән мәктәп кайбер елларны үз ишенә 600 баланы да сыйдырган. 1985 елда бинаны цикләндерәләр. Хәзер мәктәп һәм балалар бакчасына 60 бала йөри. Шәкүр авылы кай якларда икән? Әллә биек таулар артында микән? Шәкүр авылын бик гүзәл диләр. Әллә аны күрмәгәннәр дә бар микән? Олы елдан үтеп барган чакта сулга төшкән тар гына сукмак бар. Шул сукмактан ерак түгел шифа сулы көмеш чишмә бар. Мин бәхетле кыз бала булып туганмын. Туган авылымның гүзәллеген күрәм. Өфе елгасы буендагы киң болыннарның алы гүлле чәчәкләрен үзеп үсәм. 15 сентябрьдә Шәкүр авылы мәктәбендә Свердловск өлкәсенең татар теле һәм әдәбияты укытучыларының методик киңәшмәсе узачак. Чарада Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре дә катнашачак. Бу юкка гына түгел, чөнки әлеге мәктәптә укучы балалар инде берничә тапкыр өлкә һәм Казанда узган татар теле һәм әдәбиятыннан төбәкара олимпиадада җиңүчеләр. 7нче сыйныф укучысы Музафар Музафаров «Минем илем, минем Россия» бөтен Россия конкурсының финалисты булган. Куратор Илюза Габдрахманова җитәкчелегендә ул туган авылын төзекләндерү проектын булдырган. Ташландык һәм төзелеп бетмәгән биналарны үзгәртеп, анда тегү устаханасы, музыкаль студия, яшь журналистлар мәктәбен ачарга тәкъдим иткән. Данный проект для деревни очень важный. Конечно же, для молодых семей появится работа, это в первую очередь. Наконец-то молодые семьи будут жить в нашей деревне. В нашей школе будет больше детей. Мы очень надеемся, что наш проект станет реальным. Бүгенге көндә Шәкүр авылында 800-гә якын кеше гомер итә. Күпчелеге лайыклы ялда. Салада яшәгән яшьләр арасында күп балалы гаиләләр дә бар. Шуларның берсе Музафаровлар. Альбина һәм Хакимҗан авыл мәктәбендә эшли. Моннан тыш 18 ат, 60 сарык, сыер, бузаулар һәм үгезләр асрыйлар. Һәр җәйне 1500 печән тиргәгә әзерләп куялар. 4 улы әтиәниләренә бар эштә дә булышырга тырыша. Эшләргә яраталар, халыкны кыда исе китәбезнең күршеләрнеге, аларның баллары безне эшлектәй, ә безнекеләр кырышып торып, ялап торып эшлиләр. Эш күп. Эш күп. Эшлек авылдә. Тормыш итәргә була. Ассимиляция кебек замана авырлыклары Шәкүр авылында урап узмый. Тик иң мөһиме бирдә татар рухы исән. Димәк, яш буынга өмет зур. Алдагы елларда да бирдә татар теле яңгырар. Рух әдәтләребез дә онытылмаячак дип ышанасы килә. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Татарлар, Шәкүр авылы, Свердловск өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безнең чыгарылышта. Бугырсланнан оста куллы Мөхәммәтшин. Клен вообще был полировать себя, шел халик, моторит. Ну, клен кошелер ценит, не так, как урам дал черет из, а мебель я согласен, на ктора. Әкият Хуршак театры Мәскәүдә. Татар халкы мишек киенгән, ул инде шул вакыттагы уен кораллары белән, шул вакыттагы культураны без инде Мәскәү тамашачысына бүген тәкъдим итәбез. Татар кешесе гомер-гомергә тырыш, эшкә маһир һәм кул эшенә оста булган. Ул һәр агачның холкын, җылысын, исен сизә. Бугырсланда яшәүче Искәндәр Мөхәммәтшин зур осталык белән агачтан төрле әйберләр ясый. Йөрәк ялкыны, күңел җылысы кушылган агач эшләнмәдән өстәл яки урындык мул, савыт-саба яки кием илгечеме, шкафмы, нур сирпелә. Агачның телен белүче останың нинди агачлар куллану хакында Оренбург өлкәсеннән үз хәбәрчеләребез. Искәндәр Мөхәммәтшин агачлар да утырткан, йорт та төзегән. Бер генә түгел, эш ул үстерүче агач шестасы. Бугрысланның иң хөрмәтле кешеләренең берсе. 13 яшьтән әтисез калдым. Безнең стройка бетмәгән. Станоклар бетнесе бар. Ну, не то, что мондыга бар. Ну, эттергеләр, калёвкалар, рубанкалар, фуганкалар, браулар, бетнесе бар. Хәзерге мастерской урыны Ликамал сарайы. Кымерченең беренче эшләре агач тартмачыклар була.
сыңырақ урманчы болып эшләгәндә зур җиһазлар ясарга кирешә. Беренчесе имәннән карават була. Йорт җиһазлары өчен иң кулайы имән агачы икән. Урындыклар, өстәлләр оннан яхшы килеп чыга. Имәнне халык элек утын итеп якса, ә хәзер аңа кытлык. Агач сырлы ыста. Бу шигыль аңа ошый. Мауыгы кынер сайлага алып килә. Гомерлек эше булып кала. Бутырга инде урын калдырам, ди, уголок белән бер-бер стену иттән дә сылкын. Агачтан эшләнгән аяклары, аркалары сырлап, бурмалы, сырмалы, гаҗәеп бизәкләр белән бизәлгән шкаф, киштә урындыклар, ныклы өстәл. Хәзер инде Искандар Мөхәммәтшинның эшләре өлкәдән тыш Россия төбәкләренә дә таралган. Пензада, Саратовта, Мәскәүде, Нижний Новгородта, Казанда бу авылларда особенно татар авылы Әсәкәй, Галиулла, ну, в общем, кая гына юк. Астраханьда да бар. Искандар белән Наҗия Мөхәммәтшиннарның өч уллары, биш ыныклары бар. Балалары да үзләренә охшаган, тырышлар. Уллары Минсахи, Тимур белән Ирек, өчесе дә югары белем алып, хезмәт урыннарында мактаулы эшчеләр буларак танылганнар. Барысы да агач эше белән кызыксына, эшесе дә булдыралар, ди әтиләре горурлык белән. Аэрокосмический ике бүтәрләр. Бәләкәй әни компьютерда айтишник, берсе Самарда шли, үзенең эше белән ул подавление там. Уктанчысы монда тора, ул занимается машиналар белән. Кисү һәм эшкәртү өчен агачны да сайлый белергә кирәк. Хәзер бит чимал табу да җиңел түгел. Оста төрле агачтан ясый. Безнең якта инде имән. Клен яхшы. Клен вообще ул полировать итә. Шул хәл. Мотор итеп. Ну, кленны кешеләр ценить итми. Теге урамда ул чәрәт ис. Мебель ясага шул нык тора. И пыяла кебек була. Полировать итеш. Остаханада нинди генә корал юк. Биредә сәнгать әсәренә тиң булырлык әйберләрне ясый да инде ул. Чималны җентекләп сойлап, эшкәртә белергә кирәк. Балта остасы иңлек, сызымнарны укый, агачны тиешенчә бүлеп кисә, ахырда килеп чыгачак эшләнмәне югары сыйфатлы итеп эшли белә. Матур бизәлешле, зауык белән эшләнгән савытлар. Гаҗәп бит, гади куллар белән шулкадәр камил әйберләр ясап була икән. Менә бу имән, бу орех, аны май белән мин обрабатам, аннан соң воск белән полировать там, впитать там. Бөтенесе и суны түзәү. Шулай да кулдан ясалган әйберләр бүген дә игътибар үзәгендә. Чөнки һәр эшләнмә эксклюзив. Кабатланмас бизәлешләре белән алар үз фантазиясына таянып иҗат иткән останың рухи байлыгын һәм дөньяга карашын сурәтли. Оренбург өлкәсенең Бугырслан шәһәреннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Уеннар, маҗара һәм бәйрәм. Режиссер Светлана Дорожко үзенең спектаклен «Җырла курай, уйна шымбай» дип атаган. Биш татар әкияте нигезендә куелган музыкаль спектакль ниһайәт Мәскәүгә дә килеп җитте. Сергей Абрасов исемендәге Курчак театрында башлангыч дип аталган фестиваль узды. Татарстанлылар катнашучылар арасында. Аларның чыгышларын тамашачылар ничек кабул итте? Әкият театр артистлары Мәскәүгә нинди өметләр белән килгән? Тулырак алдагы видео язмада. Курчакчыларның Истоки халыкара театраль фестивале тәүге тапкыр уздырылды. Чарада 8 илдән 17 театр вәкилләре катнашты. Балалар өчен куелган спектакльләрдә дөнья әкиятләре һәм халык риваятләре мотивлары үрелеп бара. Казанның Әкият Курчак театрында фестивальдә катнаша. Күңелле һәм дулкынландыргыч ди татарстанлылар. Сергей Абрасов исемендәге театр сәхнәсенә чыгу онытландыра. Шул ук вакытта җаваплылык та өсти. Мәскәүгә алар «Җырла курай, уйна шымбай» спектаклен алып килде. Аны режиссер Светлана Дорожко биш татар халык әкияте нигезендә язган. Без соңгы елларда бик нык элемтәдә торабыз Абрасов театры белән. Һәм бу безгә бик күңелле, чөнки Абрасов театры Россиядә Курчак театрларының әйдәп баручысы, безнең әниебез, әтиебез кебек, без алар артыннан барабыз. Һәм менә алар җәй көне безгә үзләренең спектакльләре белән килгәннәре фестивальгә, Шымбай фест фестивалинә.
Спектакль бик үзенчәлекле, чөнки тамашада музыкаль инструментлар да катнаша. Курай, гөсле, думбра һәм башкалар. Актерлар яш тамашачыларның хисләр һәм уен көлке йөрмәсенә кертеп җибәрә. Сөйкемле һәм топкыр Шымбай иң яраткан геройларыннан берсе. Тамашачының энергетикасын тоясың. Һәм спектакль башланганчы син инде беләсең. Аха, әзрәк булайрак кирәк. Аха, булар белән бик каты шаярып булмаячак. Шулай. Ул әлбәттә тамашачысының энергетикасы сине ничек алып бара, син шулай сахнада уйнасың. Ә тиге алдан уйлап, а бу җирдә булай иттерәм әле бүген андай бер юк, әлбәттә юк. Чөнки бу спектакль ул технический яктан бик авыр. Һәр беребез үз урында бик күп шундый уен кораллары белән дә эшләгәч, безгә инде бик тиге импровизировать итеп булмый бу спектакльдә. Халыкара фестивальдә катнашу бик кызыклы һәм саллы тәҗрибә ди артистлар. Ул инде фестивальнең исеменә туры килә, истоки безнең менә татар халкы ничек киенгән, ул инде шул вакыттагы уен кораллары белән, шул вакыттагы культураны без инде Мәскәү тамашачысына бүген тәкъдим итәбез. Һәм һәр вакыттагыча безнең инде бик зур рәхмәт Абрасов театрына, чөнки шуннан да без инде хәзер курыкмыйча бу сәхнәгә киләбез. Безне монда һәр вакытта бик җылы каршы алалар. Уен, көлке, шамакайлану һәм бәйрәм. Сәхнәдән юмор һәм шатлык агыла. Тамашачылар спектакльдән бик канагат. Фестиваль – это всегда возможность посмотреть то, что обычно не идет на московских сценах. Мы две подружки, Ксюша и Дуся, мы учимся в одном классе. Мы пришли посмотреть на спектакль. Нам очень интересно посмотреть на кукол, как это все там устроено, как это показывается. Истоки фестивале бер атна дәвам итте. Әлеге вакыт аралыгында тамашачылар дөнья һәм Россия халыкларының төрле әкиятләрен тамаша кылды. Курчаклар тарафыннан җиткерелгән халык дастаннарын һәм төньяк хикәятләрен тыңлый алды. На следующий год нам бы хотелось бы совершить обменные гастроли, пригласить театр «Экиат» на свою площадку и самим приехать в Казань, где мы давно уже не были. Мы бы приехали туда и со старым золотым фондом, и с новыми спектаклями. Нам есть что показать. Какая красивая песня! Так может петь только Салаушка! У меня дома в золотой клетке жена твой брат! Алия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Бүгенге менә шулар хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт вәкилләренең югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга булган шиксез мәхәббәте һәм ватанпарварлыгы тарихи сынауларны җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Бердәм булыйк. Сау булыгыз.